Михайловка авыл җирлегендә 38 буш ихата бар. Бу салым җыюда, җирлекне төзекләндерүдә, башка эшләрдә кыенлыклар тудыра, ди авыл җирлеге башлыгы Роберт Исламов. Үзара салым тулысынча җыелып беткән, шуның бәрабәренә уңай үзгәрешләр барлыкка килгән. Җыенда Намус агрофирмасы вәкиле пай өчен түләү турындагы сорауларга да җавап бирде. Когда начать выдачу, расчет пая и в каком эквиваленте, то есть зерном или деньгами, пока не спустилось. Поэтому в ожидании, мы также в ожидании. Как только придет приказ, сразу начнем рассчитываться с пайщиками. То есть проинформируем через сельское поселение и в долгах не останемся. Михайловка авыл җирлегендә нибары 30 сыер исәпләнә. Җирлек башлыгы моның сәбәбен сыер асрауның нәтиҗәлелеге аз булу, халыкның картаюы көтүче булмау белән аңлатты. Урта мәктәп иң зур коллективлы оешма. Биредә укучы 111 баланың 62-се Михайловкалылар. Үзара салым акчасына яңа мемориалда койма кую, мәктәп янында машина кую урыны булдыру, агач кесү һәм башка эшләр планлаштырылган. Роберт Исламов тагын бер кат көнкүреш калдыкларын һәм зиратта җыелган чүпне түгү тәртибен аңлатты. Су куллану һәм су өчен түләүгә тукталды. Гаилә паркы турында фикерләре белән уртаклашты. Тойгылда авыл җирлегендә салымның һәр төре арттырып үтелгән. Җирлектә 530 баш мөгезле ретерлек асрала, шуларның 280-е сыерлар. 2016 елдан Ташлыяр басуларында Намус агрофирмасы эшли. 2020 елдан Август Муслим агрофирмасы да эш урыннары булдырган. Кош ите җитештерүчеләр, мөгезле ретерлек үрчетүчеләр, күпләп сыер асраучылар бар. Шәхси хуҗалыклардан сөтне Фаид Шәймурзинның фаизы кооперативы җыя. Иң күп эш урыннары бирүче дә, җирлеккә иң күп ярдәм итүче игәнәчләрнең берсе дә ул. Рифа җәмгыяте авыр техника белән ярдәм күрсәтә. Шәхси эшмәкәрләр Илнур Әхмәтҗанов һәм Сәил Каюмовның да ярдәмнәрен туябыз дип билгеләп үтте авыл җирлеге башлыгы Дамир Минхажев. Җирлектә 4 мәчет бар иде. Тойгылда авылында халык тырышлыгы белән тагын бер мәчет төзелгән. Монда авыл халкына минем тагы бер мәртәбә үземнең шәм рәхмәтләремне әйтәс килә. Чөнки кайчан гына обращаться итсәк тә, алар һәр вакытта йөгереп килделәр, эшләделәр. Булар бөтенесе дә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен һәм изгелек өчен, савап өчен эшләнде. Берсенә дә безнең акча бирмәдек. Һәм бөтенесе профессиональ уровеньда эшләнде бу әйберләр. Үзара салым акчасына бик күп эшләр башкарылган. Эшләнәселәре дә күп әле, диде Дамир Минхажев һәм халыкның актив булуын ассызыклады. Җыенда катнашучылар су, ут белән тәэмин итү турындагы сорауларга җаваплар алды, почта элемтәсен яхшырту буенча тәкъдимнәрен җиткерде. Мөнира Арсланова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе.